16-18 март көннәрендә 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены уза. Быел әлеге җыенда Россия Федерациясенең 40 регионыннан, шулай ук Татарстанның 500 кеше бизнес вәкилләре һәм хуҗалыклары җитәкчеләре катнаша. Шул чарага әзерлек уңаеннан Бөтен дөнья татар конгрессы матбугат конференциясе оештырды. Авылның иң зур байлыгы җир. Бүгенге көндә авылның үсеше ул кече эшмәкәрлектә. Татар эшмәкәрләре җыенын оештыруның төп сәбәбе татар авылын, авылларда телебезне, динебезне, гырыф-гадәтләребезне саклап калу. Эшмәкәрләр җыенында Россия төбәкләрендә җитештерелгән продукция һәм халык кәсебе товарларыннан татар базар күргәзмә ярминкәсе дә була дип белдерде оештыручылар. Şəxsi xucalıqlarda və azıq birdən sifatlı. İkinciden özü için yetiştirilən tovarlar için yetiştirilən. Üçüncüden artığın şəhərə getirib sata bilir. Buna bu için bunu zordan uylarla gerek. Onlar özləri tabışalığa deyişlər. Aradaşlar tügül. Onları üretirge gerek bu cümada. Şimdi de Tatarstanda da Rusya'da da 50% valvi dahod yıllık şu şəxsi xucalıqlarda yetiştirilir. Tatar ömür bakıyor özünün azıqın yetiştirgen Bismillah bilen sifatlıydı. Hem bana bu yönelişte bizge yaşlarımızı, Bismillahlı yigitlerimizi üretirge gerek. Niçin gidip avuldaşlarga yardım etu mekanizmları.